Мотоциклларда йөрү сезоны әле башландыгына, әмма республикада алар катнашындагы беренче юл хәлакәтләре инде теркәлә дә башлады. Мәсәлән, хәзер без Казанның Яңа Сосновка бистәсендә, нәкъ менә биредә 2 апрель көнне башкаладагы беренче юл хәлакәте теркәлә дә инде. Сулга борылганда Кия машинасындагы хатын-кыз мотоцикл йөртүчесенә юл бирми, һәм алар шунда ук бәрелешә дә. Бу урында тизлекне сәгатенә 40 чакрымнан арттырырга ярамый, әмма аварияны үз күзләре белән күрүчеләр сүзләренә караганда, мотоцикл йөртүче бик кызу барган. 29 яшьлек егетне 7-нче шәһәр хастаханәсенә алып киләләр. Аның аягы сынган, травматология бүлегендә дәвалана. Мондый бәхетсезлек очракларының санын киметергә кирәк. Бу хәзер ЮХИДИ хезмәткәрләре алдына куелган төп бурычларның берсе. Шуңа бүгеннән алар үзләре дә кагыйдә бузучы мотоцикл йөртүчеләрне тоту өчен мотоциклда рейдка чыга башлады. Транспорт йөртү таныклыгы, аны теркәү, иминиятләштерү белешмәләрен тикшерәләр. Беренчеләрдән булып инспекторлар Артем Филипповны туктата. Ул мотоциклда инде 20 еллап йөри. Барлык юл кагыйдәләрендә үтәргә тырыша, шуңа аварияләргә дә очраганым юк ди. По зеркалам смотреть почаще. Юлларда язын аеруча сак булырга, көзгеләргә ешрак карарга киңәш итәр идем. Мотоциклда баручыларга борылыр алдыннан кисәтү билгеләре бирүне дә онытмау мөһим. Мотоцикллар ярдәмендә ЮХИДИ хезмәткәрләре кагыйдә бузучыны машина араларыннан узып та тоткарлый. Юл хәлакәте килеп чыккан урынга да алар хәзер тизрәк барып җитә ала. Мондый теркизү туру шуңа нәтиҗәлерәк тә икән. Правосыз яисә А категориясыз йөрүчеләр күбрәк очрый. Теркәү узмаган мотоцикллар очрый күбрәк. Очрый мотошлем кимәгән водительләр, номерсыз йөрүче мотоцикллар. Можете сам байк еще осмотреть там. Илшат Сәфәров мотоджимхана дигән спорт түрі белән шөгыльләнә. Ул ясалма корылмаларда төрле маневрлар ясаудан гыйбарәт. Тәҗрибәсе шактый, әмма сезон әле ачылганда гына шәһәр урамнарына чыкканда дулкынлана икән. Чөнки аварияләргә эләкмәү минем усталыгымнан гына тормый ди. Автомобилисты отвыкли от мотоциклиста за зимний период. Язын автомобиль йөртүчеләр өчен юлларда мотоцикллар барлыкка килүе көтелмәгән күренеш. Күп кенә аварияләр шуның өчен килеп чыга да инде. Әлбәттә, юлга кузгалыр алдыннан транспортның төзек булуында тикшерү мөһим. Махсус баш киеме, тез һәм билекләрне саклау җайланмалары турында да онытмаска кирәк. Чөнки бу имгәнүләрне киметә. Татарстанда узган ел мотоцикллар катнашында 43 юл транспорт хәлакәте килеп чыккан. 45 кеше төрле тән җәрәхәтләре ала, 4 кешенең гомере өзелә. 2021 елда исә мондый аварияләр саны 63-кә кадәр җиткән була. Количество пострадавших в дорожно-транспортных происшествиях и общее количество. 2022 елда авариялар һәм аларда зыян күргәннәр саны кимегән, әмма шул ук вакытта тискәре күрсәткеч бар. 21 ел белән чагыштырганда 1 кешегә күбрәк үлә. Безгә мондый очраклар санын быел гомумән булдырмау юнәлешендә эшләргә кирәк. Инспекторларның мотоциклларда кизү торуы аварияләр санын киметүнең бер юлы дип ышана белгечләр. Мондый төркемнәр көзгә кадәр Казан, Ярчаллы һәм Әлмәт шәһәрләрендә эшләячәк. Рүзәл Шарипов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.